Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз. Эфирда бездә кунакта сәхифәсе. Бүгенге сөйләшүебез иминлек хакында булыр. Кунагыбыз район башлыгы Рамил Муллин. Хәерле кич, Рамил Хамзович. Хәерле кич. Рамил Хамзович, COVID-19 коронавирусын юктыручылар саны көннән-көн арта. Татарстанда гына да көн сайын 50ләп очрак теркәлә һәм әлбәттә инде Татарстанда күпмедер шикләүләр дә кертелде. Битлек режимы дәвам итә һәм масса күләм чаралар туктатылды. Шулай да авыручылар саны арта. Менә әлеге вазгыятькә һәм гомумән райондагы ситуациягә нинди бәя бирәсез? Шуннан да бу безнең өчен инде бер зур сынау килде. Быел безнең өчен ул язгы сезоннан башланды инде, хәтерләсәгез. Әле без аны яз вакытта бик артык игътибар да бирмәгәнбездер, чөнки без алар белән төп күрешмәдек, танымадык, белмәдек, кай вакытта елмаеп та карадык. Ләкин ни кызганыч, менә бүген дөнья күләм ситуацияны карасак та 2 миллионнан артык кеше бүген инде, то есть Россиядә гына инде 2 миллионга якын кеше уже бүген авырый. 30 меңнән артык кеше вафат булган. Дөнья күләмендә саннар тагын да күбрәгрәк. Чыннан да инде бу безгә әйтеп тора, чыннан да бу инфекция бар. Бу инфекциянең әйтик проблемалар да бар. Һәм чыннан да бу проблемалар белән без үзебез дә шушы җирлектә бермә-бер бәрештек дип әйтергә була. Районга килгәндә бу проблема кискенләште. Күбрәк тә без аны шушы көзге сезонда тыйдык. Әле без яз көне бик алай ук аңа игътибар әйткәнемчә бирмәсәк тә, ләкин инде авырлар саны арта башлады. Җәй дәврендә үсте ул. Инде менә көз дәврендә тагын да арту бермә-бер күзәтелеп тора. Бер генә саннарны әйтәсем килә. Менә без инде ел сайын 200-230 шамасы 18нче елларны, 19нче елларны 200-230 пневмония теркәсәк, быел менә шушы әле октябрь айы белән, әле ноябрь моңа кермәгән, 730-дан артып китте инде. Бу күрсәтеп тора шушы авыруның инде ул әйтик шушы авыр күренеше, чөнки кемдер инде урта хәлдә авырый, кемдер инде авырак авырый. Һәм инде кемдер җиңел үткәрә. Ләкин нәрсә генә булса, менә бу 734 пневмония, әйтик үпкә чире, үпкәдәге шушы пневмония авыру, ул инде официаль рәвештә теркәлгән. Бу безнең саннар. Шуңа күрә чыннан да бүгенге әйтик хәлебез бик җиңел мәсьәлә түгел, бик җиңел мәсьәлә түгел. Шуңа инде максималь рәвештә әйтик саклану чаралары, башка төрле чараларны күздә тотып инде без бу эшне бик каты контрольдә тота алмасак та, ләкин инде бүгенге хәлдә ситуацияны чыгу юлларын эзлибез. Менә безнең пневмониядән шул авырудан иң күп зыян күрүчеләр мөгаен табиблар торалар, көн сайын авырулар белән очраша һәм әлбәттә инде алар дәваларга һәм беренче ярдәм күрсәтергә тиеш. Шул ук вакытта үзләр арасында да чирләүчеләр күп дип ишеттек. Беләсезме, ул вирус дигәч, ул бит инде исемләп җөрмәй. Ул безнең һәрберебезнең арасында вирусный инфекция булсынмы, или бактериальный инфекция булсынмы, аңа бүген көрәшү бик авыр. Менә төрле саклану чаралары тәкъдим ителсә дә, алар инде әлбәттә аны бүген кулланырга кирәк. Ләкин нәрсә генә булса да, бүген аннан берәү дә мәсәлән гарантия бирә алмый. Әлбәттә беренче чиратта авырыйлар инде кем кеше белән мөгаләмәдә. Әйтик, бүген табиблар булсынмы, укытучылар булсынмы, или халыкка хезмәт итәргән структуралар булсынмы, төп кайда бүген кеше белән мөнәсәбәт аралашу күп, мәдәният хезмәткәрләре булсын, башка төрле әйтик халык белән эшләгән структура булсын, алар беренче чиратта. Инде иң күбе дип әйтик, һәм иң беренче чиратта алар кемнәр шушы авыруларны каршы ала, әлбәттә безнең табиблар. Шуңа күрә бүген чыннан да халык инде авыру сәбәпле берсе дә шифаханәгә барырга тырыша, табибка күренергә тырыша, чөнки чыннан да бүген Аллаһның бер зур нигъмәте ул безгә бирелгән тормыш. Һәм инде без шул тормыш өчен инде көрәшәбез, тормыш алып барабыз, яшибез. Шуңа күрә безнең инде халык мөрәҗәгатьтә шушы шифаханә хезмәткәрләренә, табибларга дип әйтәбез. Чыннан да бүген табибларыбызның да инде аларга инде Аллаһ ярдәм бирсен. Алар арасында авырулар да бар. Менә бүген нәрсәкәй тагын күзгә салынам. Әле көнгә менә бүген үзебезнең шифаханәдә 20-30га якын кешебез ята.
Шуның 25-і урта хәлдә дип әйтик инде, урта хәлдә 7-се шушы кислород белән инде сулыйлар дип әйтик инде. Бу инде үзе сулый алмый, махсус ярдәм кирәк дигән сүз. Әле без бик күп кенә авыруларны җибәрергә тырышабыз иншаллага, шушы инде дәүләт тарафыннан әзерләгән ковидный госпитальләр дибез инде, шунда җибәрергә тырышабыз, чөнки анда инде махсус табиблар, махсус дәвалау, шуңа күрә, ләкин анда да бүген урын җитмәү сәбәпле, или башка төрле чаралар сәбәпле авыруларны үзебезгә дә калдырырга туры килә. Шуңа мин нәрсә әйтәсем килә. Бүген әлбәттә безгә шуңларга кирәк табибларда кеше. Булды бер вакыт ярты табибларыбыз авырып китте. Менә без дә бүген табибларның саны әйтик штатына караганда 97% бүген безнең. Андый районнар республикада бик аз. Әле алар да бүген авыру сәбәпле без бүген тиешле рәвешле кешегә ярдәм бирә алмыйбыз, җитәлмибез. Шуңа әлбәттә кеше авыргач инде табибка бара, ләкин табиб та кеше. Бүген мин беләм табиблар, мәсәлән, шул баш врач булсын, Рамил Азгарович булсын, үзе бүген фильтрда утыра, терапевтларыбыз булсын, алар барсы да бүген утырып 4-кә хәтлек эшләми, 3-кә хәтлек эшләми, азакынча авыру хәтлек 5-кә, 6-га, 7-гә хәтлектә кай вакытта табиб авырларны кабул итәләр. Шуңа безгә иң беренче чиратта сабыр булырга кирәк. Аларга кирәк. Бүген аларны хөрмәт итәргә кирәк. Аларга тавыш күтәрә кирәкми. Шуңа күрә менә кай вакытта күңелсез күренешләр бар, тик шушы кергән җирдә һәрбер кешенең керәсе килә. Без аңлыйм. Сәламәтлек зур нигъмәт, ләкин табиблар шулай ук кешеләр. Алар инде үзләренчә булдырылганча һәрбер кешегә инде мөмкин кадәр ярдәм бирәләр. Менә без бүген әйткәнемчә шушы табибларыбызны, укытучыларыбызны, халык белән эшләгән кешеләрне хөрмәт итәргә тиеш. Чөнки әгәр дә алар бүген кайтып китәләр икән өйләренә, мин авырыйм дип, яисә авырмыйм дип, яисә эшләмим дип, бетте, без үзебез белән үзебез калабыз. Менә бер күренеш мин аны тәкъдим итәм, YouTube'та бар ул. Кытайда шушы коронавирусны ковидный госпитальдә эшләгән табибларны кайтканда шәһәр кешеләре каршы ала. Аны күрсәң, аны күз яшьсез карап булмый. Аны кайберләр сәҗдә кыла. Әлбәттә сәҗдә кыларга мин сорамыйм табибларга. Ул инде Аллаһка сәҗдә кыларга кирәк. Ләкин без рәхмәтле булырга тиеш. Әдәм баласы рәхмәтле булырга тиеш. Менә алар кулларын күтәреп торып, менә башларын иеп торалар. Алар менә аны күрергә кирәк. Күрергә кирәк, чөнки рәхмәтле булмасаң, рәхмәтне алып булмый. Ул әйткәнемчә Аллаһның бер рәхмәтен без инде өмет итеп яшәргә тиеш, ләкин бүген без әйткәнемчә менә бу халык белән эшләүчеләргә беренче чиратта рәхмәтле булырга тиеш. Шуңа күрә мин инде хөрмәтле райондашларга да әйтәсем килә, сабыр булыйк, зур рәхмәт әйтәсем килә шунда безнең менә бу табибларга инде Алла Таала исәнлек бирсен. Ни кызганыч, менә үзебезнең кардәшебез Гасанны да югалтык. Бүген инде официаль рәвештә шушы ковид сәбәпле вафат булуының исбатланды. Шуңа күрә әлбәттә менә нишәтәсең, тормыш булгач шулай. Шуңа күрә табиб та кеше, шуңа без аларга хөрмәтле булып, рәхмәтле булып, инде без шушы вазгыятьне, шушы авыруны бергә инде безгә үтәргә насыйп булсын. Рамил Хәмзәевич, менә шул хастаханәдә дару препаратлары, махсус аппаратлар, ИВЛ аппаратлары мәсәлән җитәрлекме? Бүген кайбер даруханәләрдә дару да юк дип ишетелә. Менә без бит кай вакытта үзебезгә үзебез проблема төзибез. Үзебезгә үзебез менә чыннан да кеше авырый башлагач, хәзер инде менә Казаннарда, зур шәһәрләрдә, шулай ук бездә дә инде күренә башлады, кеше масса рәвештә даруларны ала башлады. Әйтик, ясалма рәвештә без дефицит төзедек. Үзебезгә үзебез. Кемгәдер ул бүген дару кирәк, аны даруын таба алмый. Кемгәдер ул кирәк, уларның полкысында ята. Шуңа күрә менә кеше бүген ни кызганыч, без бик шунда барыбыз да эгоист кайланып беттек. Барыбыз да үзебез турында гына уйлыйбыз, ләкин җәмгыять булып яшибез икән, без җәмгыять кануннары белән яшәргә тиеш. Әгәр дә без чыннан да беребез турында беребез кайгыртмасак, беребез турында уйламасак, аңа яхшы мөгалимәдә булмасак, ул бит ниндидер махсус эш кенә түгел. Әгәр сиңа бүген дару кирәк микән, нигә алырга кирәк? Инде Алла Таала насыйп итер, син Алла сакласын, инде авырып китәсең, ул вакытта сиңа диге тиешле даруны икенче кеше алмас. Без менә шушы ашыгып, капаланып, менә шушындый махсус рәвештә дефицит төзеп, бүген инде авыруларга зыян ясыйбыз. Дәүләт тарафыннан белгәнебезчә инде чыннан да менә әле кичәнә кенә мәгълүматларны карап утырдым. Бүген дәүләтебез, Россия дәүләте 500 миллиард сумнан артык инде ярдәм күрсәткән регионнарга. Бу төрле дару булсынмы, төрле этик препаратлар булсынмы, хәзер инде менә махсус тагын этик күрсәтмәләр бирелде. Амбулатор рәвештә бу иде дәваланучыларга да бушка препарат биргә. Ләкин бүгенге безнең индустрия этик шушы дару җитештерү фабрикалары алар аны җитешәлми эшләп бетергә, җитешәлми. Шуңа күрә аларның дарулары булыр. Әгәр дә чыннан да без менә бу даруларны кирәк-кирәкмәскә алмасак, ул проблема булмас. Чыннан да бүген больницада азрак проблема бар, юк түгел дип әйтеп булмый аны. Шуңа күрә аны ул теге Мөслим больницасында түгел, ул
бүген Чаллыда да, Казанда да, дәүләт күләмдә, менә белгән bir şeyni безнең Россия күләм күбрәк улы шәһәрләрдә проблема, мәсәлән Мәскәү, Санкт-Петербург. Әле Татарстан безнең инде Россия күләм иң түбән күрсәткечләрнең берсе үсеш буенча. Андый проблема бар. Шуңа инде дәүләт җитәкчелеге моның турында уйлый. Менә хәтерләсәгез, яз көне әле безнең битлектәрдә җитмәйде, башка әйберләрдә җитмәйде. Әкрен генә инде бу. Чөнки бу проблема бит әйтик бер мөселмангә генә төшмәде. Татарстанга төшмәде. Бу дөнья күләм төште бу. Шуңа күрә теге дөнья моңа әзер түгел иде. Дөнья моңа әзер түгел. Шуңа күрә әкрен генә ситуация үзгәреп килә. Әле менә мин чыннан да зур рәхмәт әйтәсем килә. Әле менә безнең әйтик шул кислородный концентраторлар дибез, менә кешегә авыру вакытында аның хәлен җиңеләйтергә кислород бирә кирәк. Әле безнең андый аппаратлар юк. Менә рәхмәт Август Муслим компаниясе безгә 2 кислород аппараты бүләк итте. Инде Аллаһ алардан разый булсын. Әле кичәнә кенә безнең менә Агромастер компаниясе Илгиз Исламов тоже 2 кислородный концентраторга түләп куеп шушы көннәрдә кайтырга тиеш ул кислородлар. Шуңа күрә бүген кислород белән проблема уңай хәл ителде. Рәхмәт аларга, Аллаһ разый булсын. Инде бер үзләре авырмасыннар, эшләгән эшләренең бәрәкәте булсын. Шуңа күрә ихлас күңелдән мин аңа рәхмәтле. Махсус дарулар табарга тырышабыз, азрак проблемалар бар. Шуңа мин нәрсә әйтәсем килә. Ул мәсьәлә хәл ителер. Безгә беренче чиратта әйткәнемчә инде менә азрак сабыр булырга кирәк. Аннан мин менә мөрәҗәгать итәм, кирәкмәскә дару алмаска. Әгәр чыннан да менә безнең эшмәкәрләр бар, или кемне дә махсус ярдәм итәсе. Бүген больницада кай вакытта термометр да җитми. Термометр да җитми. Шуңа күрә әгәр дә кемнеңдер өендә 2-3 бар икән, бәлки алып килергә кирәктер. Чөнки менә без берәй-бер аңларга тиеш. Менә шул мисал китерәсем килә. Америкада бер елны, хәтерләйм, бер 5-7 ел элек кар басты. Кар басты и бөтен штатлар туктадан да. Бөтен кеше көрәк күтәреп чыкты. Анда көтеп ятмадылар, дәүләт чыгар, җыштырыр, нитер, һәрберсе чыкты. Менә безгә дә аңларга кирәк. Әгәр дә илгә төшкән афат икән бу шәхси кешегә төшкән генә афат түгел, бу илгә төшкән афат бу. Әгәр дә шушы җирлеккә төшкән афат, монда һәрбер кеше үз өлешен кертергә тиеш. Кемгәдер әйтик беренче чиратта саклану чарасы буларак теге әйтик инде. Икенчедән бер мөгаллимә безне бер-беребезнең арада мөгаллимәне уңайга үзгәртергә. Табиб белән сөйләшәбезме, укытучы белән сөйләшәбезме, кеше белән сөйләшәбез. Рәхмәтле булырга кирәк. Бүген менә шул администрациянең яртысы авырый. Без бүген менә мин үзем хезмәткәшләрем авырый бүген. Башка төрле социаль защита дип, башка төрле структуралар менә бүген картлар йортында эшләүче әйтик өлкәннәр биналар, алар бикләнеп 2 атна уйнаштылар. Алар өйгә дә кайта алмый. Аларның ирләре, балалары бар, аларны кара кирәк, ләкин алар бүген шушы өлкән яшьтәге кешеләр авырмасын дип өйләргә дә кайтмый эшлиләр. Аларга бүген без рәхмәтле булырга тиеш. Алар геройлар, алар бүгенге көнгә геройлар. Шуңа күрә менә мин нәрсә әйтәсем килә, чыннан да без менә бүген күбрәк менә шушы мәсьәләләргә нитәргә кирәк. Әгәр дә синең ярдәмең бар икән, син кил дә ярдәм ит. Син анда бүген главврачны сүкмә, нигә мине кабул итмисең дип, табибны сүкмә, кирәкми. Син әйт, минем нинди ярдәмем бар. Шуңа күрә менә безнең инде теге барбер шушы мәсьәләдә без һәрберебез үз өлешебезне кертә алсак, ул вакытта Алла Таала җирлеккә бәрәкәт бирер. Бу бит инде бер сынау. Менә бүген әлбәттә без уйларга тиеш үзебезнең гөнаһларыбыз турында, үзебезнең гамәлләребез турында уйларга тиеш. Ул бит инде Аллаһ Субханаһу ва тарафыннан килгән бер зур сынау безгә. Сынау. Алла Таала үз бәндәләрен юкка гына сынамый. Азрак кына кайтыйк әле. Чыннан да бүгенге тормышыбызны карасак, яшәү рәвешебезне карасак, алхамдулилла, бүген бит инде без нигъмәттә яшибез. Шуңа күрә бүген мин әйтәсем килә, күбрәк менә шушы мәсьәләләрне уңайга үзгәртсәк, үзебезнең өлешебезне кертсәк, һәрберебез белән мөгаллимә уңай булса, әлбәттә мин уйлыйм, бу афаттан без котылырбыз дип уйлыйм. Рамил Хәмзович, менә шул вакытта бүген хастаханәдә әле гриппка каршы вакцинация ясау дәвам итә дип беләбез. Күп кеше аны нигәдер ясатырга теләми, каршы. Менә сез үзегез бу вакцинация карата табиб буларак нинди фикердә? Бында инде киңрәк алырга кирәктер. Мәсәлән, шул ковидка караганда да, һәм инде вакцина караганда, бүген беләсезме, менә бар галимнәр. Без инде гади халык дип әйтик инде, без инде күп вакытта теге фәни яктан безне карамыйбыз. Ләкин бүген булды вакыт халык ширләде оспадан, халык ширләде башка төрле авырулардан һәм аларны әкрен генә шушы вакцинациялар белән инде киметеп, бүген аның без зыянын тимибез. Безнең ишеткәндә юк бүген күп кенә ширләрне әле 50, 70, 80 ел масса күләм рәвештә кеше теге берләп түгел, унлап, йөзләп, меңләп үлгән ширләрнең бүген без аны белмибез дә. Аны шушы вакцинация җиңде. Әйтик инде Аллаһтан бер рәхмәте, вакцинация тәбәпле без аның шушы нин әйтик киметелде дип әйтик, вариациясы киметелде. Менә гриппка да каршы, әгәр дә бүген вакцина уйлап чыгарылып, бүген аңа табиблар әйтә икән, аны кулланырга кирәк, әлбәттә аны кулланырга кирәктер.
кулланырга кирәк. Әлбәттә, махсус ниндидер кемгәдер килешмәскә мөмкин дә, мәсәлән, аерым махсус авырулар бар инде, аларга вакцина туры килмәс. Ә менә әйтик, гади кеше, гади рәвештә яшәп йөргән кешегә, әгәр дә бүген аны табиблар һәм галимнәр әйтә икән, моның файдасы бар дип, әлбәттә кулланырга кирәк. Әлбәттә кулланырга кирәк. Ул бит инде бүген ниндидер мәҗбүри әйбер түгел. Бүген дәүләт, менә мәсәлән, безнең мин ялгышмасам, 11 меңнән артык вакцина безгә план итеп куелган, 6 меңнән кайткан, 5 меңе вакцинация үткән. 5 мең вакцинация үткән, ләкин тагын бер 6 мең чамасы кешене безгә вакцинация итә. Ни өчен? Мәсәлән, ул грипп бит. Менә хәтерләсәгез, укыгансагыз мәгълүматларда Испанка дигән шир булган. Шушы грипп белән бәйле дип бәйләләр инде. 100 миллионга якын кеше үлгән. Ул инде теге гасырның башында. Шул грипп бит инде, әләнсә түгел. Аны бүгенге коронавируста шул бит инде модификация, вариация, только вирусный инфекция инде. Грипп дигән сүз бит инде ул бик киң мәгълүмат, ул бит инде менә бу төрле вариациялар булган вирус инфекциялар дип әйтәбез инде без аны. Шуңа күрә, әгәр дә бүген тәкъдим ителгән вакциналарның галимнәр әйтә икән файдасы бар дип, әлбәттә аны кулланырга кирәк. Әгәр дә бүген шушы әйтик ковид бәйле булган саклану чараларын тәкъдим иткән, аны кулланырга кирәк. Бүген әгәр әйтәләр икән, метр ярым аралашмаска, метр ярымны якынаймаска, кирәкмәскә, масса күләм чараларны там киметергә, бүген аңа там кафеларны, башкаларны эшләнлеген киметергә, аңа бүген теге артык борчылып, артык теге тавыш күтәрә кирәкми. Бүген безгә моны кабул итәргә тиеш. Чөнки бүтән булган чаралар, әйтик безнең Роспотребнадзор тәкъдимнәре, әйтик табибларыбызның тәкъдимнәре, алар бит ниндидер кешене ниндидер кайдыр кертү белән бәйле түгел. Аны кай вакытта укыйсың, менә чипировать итәләр икән, тегеләй итәләр икән, булай итәләр икән. Кеше нәрсә генә уйлап чыгармый. Бүген максат дәүләтне саклап калу. Иминлекне тәэмин итү. Бүген берәүдән турында уйлам, менә шулай кичәнекне карап утырам, уже бүгенге экономикага ущерб 4 миллиард триллион чамасы, 4 триллион чамасы бүген ущерб дип паралар. Әле бу предварительный расчет кына. Әле моның тагын ничек күпме моның ни зыяны булыр, менә берәү дә белми. Берәү дә белми. Ярый, Аллага шөкер, безнең инде авыл хуҗалыгы бәйле район булгач, без аны сизмәдек. Ләкин шәһәрләрдә бит 2 айга заводлар ябылды. Кеше эшсез калды, өйдә торды. Без белән әйттек. Менә бүген мәсәлән күп кенә дәүләтләрдә, чит илләрдә уже локдаун бара. То есть полностью этик заводлар туктатылды, хәрәкәт туктатылды, кеше өйдә ята. Ул бит җиңел түгел. Ярый, безнең Аллага шөкер, бүген теләсәк урамга чыга алабыз, теләсәк акбуена бара алабыз, йөри алабыз, әле менә киченәткә кичерә алабыз. Алхамдулилlah, буңа без шөкер кылырга тиеш. Ләкин бүген безгә ничек кенә булса да, шушы җирне үсешен туктатырга кирәк. Бүген biz әйтмим, теге беребез дә авырмас дип исән калыр. Ул барбер кемдер авыру вариация төрле рәвештә аны авырыр. Ләкин бүген иң мөһиме үзебезнең шифаханәләребезгә, табибларга нагрузканы арттырмаска. То есть без барбер әкрен генә инде үзебез аркылы вирусны үткәрәбез. Ләкин әкрен булгач, аның тегендә дә әкренрәк була ул. Ул хәтта авыр булмый. Менә бер генә мизгел уйлап карыйк, бүген 30 түгел, 60 или 100 кеше килеп керсә больницага. Безнең мөмкинлек юк аны бүген ул хәтта кешене дәваларга. Аны Чаллыда бүген аңа мөмкинлеге юк. Казанда да мөмкинлекләр юк бүген көндә. Рәхмәт дәүләт җитәкчелегенә, менә 100 көн эчендә Казанда ковидный госпиталь төзелде, инфекционный больница төзелде. Аны бит әйтү генә җиңел. 4 этажлы, анда крул суд эшләделәр. Төзүчеләр. Шуңа күрә бу теге җиңел мәсьәлә түгел. Безгә моңа бүген безгә әйткәнемчә, менә бу саклану чараларын беренче чиратта үзеңнең эшеңә түгел, әйткәнемчә менә бу дөньяви вазгыятькә, җәмгыяви вазгыятькә карап, без кеше турында уйларга тиеш. Үзебез өчен генә түгел, кеше турында уйлап, күршем турында уйлап, әнием, әтием, балам, туганым, дусларым, менә шушыларны уйлап, безгә инде максималь рәвештә шушы саклану чараларын карарга кирәк. Вакцинация булсынмы ул, битлек булсынмы ул, яисә дезинфекция кулларынымы, битләренеме, кулыңны юу булсынмы, башкасы булсынмы. Шуңа күрә без күбрәк бу мәсьәләләргә игътибарыбызны мөгаен арттырырга кирәктер дип уйлыйм мин. Сез үзегез авырудан ничек сакланасыз, Рамил Хәзрәч? Ну, әйткәнемчә инде теге аның ниндидер махсус чарасы юк. Беренче чиратта, мәсәлән, минем фикерем, әлбәттә без сәламәт тормыш алып барырга тиеш. Әлхәмдүлиллә, бүген сәламәт тормыш алып барырга шул мөһимебездә бөтен мөмкинлек бар. Спорт заллар булсынмы, бүген этик бассейннар булсынмы, урамда йөрү булсынмы, башка төрле махсус чаралар булсынмы, яшелчә ашау булсын, башкасы булсын, алар бүген карасаң, әлхәмдүлиллә безнең тормыш шул каты күркәм. Менә мин инде бу арада гел теге шәһәргә йөргәч, нигә йөргәч, теге тагын мөһимебезгә кайткан сайын сокланып, хисләнеп йөрим. Әлхәмдүлиллә, бүген мин кичәнәткә кич иптәшем белән йөреп кайттым. Урамда әлбәттә кеше әз, ни кызганыч, ләкин зур нигъмәт бит инде бу. Шуңа күрә саклану чарасы ул инде теге табигый,
сәламәт тормыш алып барсак, яхшы сәламәт ризык ашасак, хараннардан саклансак, спорт белән шөгыльләнсәк, саклану чараларын, битлек булсынмы, маскамы или кеше күп булган җирдә азрак саклану чараларын карасак, витаминнарны эчсәк, мин уйлыйм, әлбәттә без инде бу ширендә авырсак та җиңел рәвештә үткәрәбез дип уйлыйм. Чөнки нәрсә генә булса да, кешенең инде эчке Аллаһның рәхмәте белән бирелгән иммунитет дигән бер зур нигъмәте бар. Шуңа күрә без ул иммунитетны ныгытырга тиеш, булдырырга тиеш, һәм инде аны без сакларга тиеш, һәм инде сәламәт тормышны алып барырга тиеш. Шул вакытта гына без инде әлхәмдүлилләh менә бу афатны җиңәрбез дип уйлыйм инде. Без менә шикләүләр кертелде диде, шул вакытта өлкәннәргә һәм аерым кешеләргә мөрәҗәгать ясамыйбызмы, чөнки өлкәннәргә беренче чиратта авыру яный диләр. Мин нәрсә әйтәсем килә, мин дә үземнең алдагы фикерләремне әйттем инде. Монда беләсезме, монда теге махсус мәсәлән өлкәннәр өйдә утырсын дип минем әйтәсем килми. Чөнки инде мәсәлән да зур шәһәрләр өчен инде мөгаен кирәктер. Ләкин менә Мөслимгә килгәндә, үзебезнең авылларыбызга килгәндә, әлбәттә өлкәннәр ни өчен өлкәннәр? Чөнки аларның бар иммунитет икенчерәк. Алар инде уже өстәмә авырулар бар. Менә безнең даже бүген инде өлкәннәр китеп тора. Ни кызганыч инде вафат булучыларыбыз да бар. Бүген пневмониядән китмәсә дә, ул аның белән чирли дә, аның үзенең йөрәк авыруы була, организмга түзәлми. Или сахарный диабет була, или давлениесе була, һәм башка махсус тагын өстәмә чиреп сәбәпле ул кеше вафат булырга мөмкин. Инде әлбәттә Аллаһның рәхмәте белән инде һәрбер кешенең үзенең тормышы язылган. Ләкин безнең саклану чарасы булырга тиеш. Шул өлкәннәргә дә, яшьләргә дә. Менә без бит әйтәбез, мәктәптәрдә фильтрлар керттек. Термометр. Иртән тордың, карадың температураңа. Ул бит махсус өлкәннәргә генә түгел, һәрбер кеше карарга тиеш. Безнең беренче чиратта без авырыбызга бүген героизм түгел. Әле без менә электә авырсак та эшкә барган булабыз. Юк, бу катгый рәвештә тыела. Авырыйсың икән өйдә бул. Үзең турында уйлама, кеше турында уйла. Чөнки син бүген вирус бәйле, белмим, грипп буламы, коронавирус буламы, башка төрле инфекция буламы? Әгәр сиңа ул әйберләккән икән, син аны кешегә таратучы. Бу зулым бу. Без зулымдан сакланырга тиеш. Шуңа күрә мин дә беренче чиратта үзем менә өлкәннәребезгә дә, яшьләребезгә дә, урта яшьтәге кешеләргә әйтәбез, үзебезне саклыйк. Саклыйк, максималь рәвештә ничек булдыра алабыз, шу шәйберне эшлик. Бүген әйткәннәр икән, маска кияргә, киек маска. Әйткәннәр икән бүген саклану, башка төрле чараларны карарга. Эшлик шуны. Бүген инде Аллаһка шөкер аны галимнәр әйтә, аны теге бүген дөньяви яктан без аңа гыйлем ияләре түгел, без аны белмибез. Шуңа күрә бүген инде галимнәр, табиблар, махсус шушы белән шөгыльләнүче кешеләр шушы әйберләрне кулланыгыз дип әйтә икән, әлбәттә без аны кулланырга тиештер. Шуңа күрә үзебезне саклыйк, имин булыйк, шушы иминлекне тәэмин итик, инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, шушы афаттан котылырга, шуңа күрә бергә булырга кирәк, бердәм булырга кирәк, бер-беребезгә ярдәмле булырга кирәк, шәфкатьле булырга тиеш, рәхимле булырга тиеш, безгә ягымлы булырга бер-беребез арасында мөгаләмәдә. Шуңа күрә тормыш болай да кыска. Ул кыска тормышыбыз хәйресе белән яшәргә тиеш. Шуңа күрә менә шушыны унутмыйча, без инде бүген һәрберебезгә инде Аллаһ Тәгалә шифа бирсен, сабырлык бирсен, шушы зур афаттан инде безгә исән-имин котылып, җирлегебездә, ватаныбызда, дәүләтебездә матур итибарыбызга да яшәргә насыйп булсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Рамил Хәмзәвич, сезгә сәламәтлек һәм җирлегебезгә әлбәттә инде иминлек телибез. Бездә кунакта район башлыгы Рамил Муллин булды. Исән-сау булыгыз, очрашканга кадәр. Природа России уникальна. У нас 5-я часть лесов Земли. У нас четверть всех запасов пресных вод мира. Треть мировой флоры и фауны находится в нашей стране. Сохраним природу вместе. Узнай как. Пройди экодиктант. Проверьте свои экологические знания на портале Экодиктант.рус. Это Антон, он фрилансер, официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей? И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. Остались вопросы? Приходи в Центр поддержки самозанятых. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто. Непонятно, куда утекают деньги? Давайте разбираться. Узнайте больше на fincult.info.
22 июня 1941 года гитлеровские войска внезапно обрушились на крепость огнем артиллерии и минометов. Они сосредоточили здесь около 500 стволов, которые давали до 4000 выстрелов в минуту. Большая часть воинских подразделений гарнизона находилась в это время на учениях. В самой крепости оставались силы до одного полка. А гитлеровцы сосредоточили против нас несколько дивизий. И один из защитников нашей крепости, самый, пожалуй, легендарный и известный, человек, который получил звание Героя Советского Союза за оборону крепости, майор Петр Михайлович Гаврилов, как раз и был уроженцем деревни Альбельдино, Татарстана. Шел июль. Войска советской армии вели оборонительные бои под Смоленском, а мы, далеко в тылу врага, продолжали изматывать силы немцев. Я не помню, сколько времени продолжался последний бой. Неожиданно раздался страшный грохот, по глазам полоснуло пламя, я потерял сознание. Очнулся в немецком госпитале. От наших пленных военных врачей я узнал, что 23 июля меня доставили сюда без сознания. Шел 32-й день войны. Так началась моя 4-летняя жизнь в плену. Это были страшные годы. Временами от голода и слабости я впадал в полузабытье. В сознании проходила вся моя жизнь. Далекая татарская деревенька Альведино. После освобождения из плена Гаврилов был исключен из рядов партии. А осенью 1945 года был назначен начальником лагеря для военнопленных японцев в Сибири. Спустя год, в 1946 году, после увольнения в отставку, он вернулся в родную Татарию. Отец жил прямо напротив Гавриловых. И поэтому как дети росли, как бедствовала эта семья, он хорошо это все знает. Өзбекстан алып шыққан уақытта да неміслар айтпайын даңар. Беріл русский, зачем мисің берілмесің? Яғни русский татарин деп қышқырған оларға. Керпе сабытынан ап кеттілер, анан үгіз жеге тұрған келеш ап кеттілер инаны. Қайтмеймені, мені қайтарны бояны пелені деп ап кетелер деп жылап кетті бет енді ол. Через 10 лет после войны писатель Сергей Смирнов напишет о героях Брестской крепости. Они, эти люди, безвестные защитники, прошедшие через гитлеровский плен, встречали обидное недоверие к себе, а порой и прямые несправедливости. В 1957 году, благодаря книгам Смирнова, в которых показан подвиг гарнизона крепости, Гаврилов был удостоен звания Героя Советского Союза. В конце концов, Петр Гаврилов обосновался в Краснодаре. Здесь он своими руками построил дом и перевез сюда мать, жену, дочь и сына Николая. Петр Михайлович Гаврилов скончался 26 января 1979 года и, согласно его воле, похоронен на гарнизонном кладбище города Бреста.